Hayırlı kеш, сыңғы атнада да Qozan бойынша ғына ОРВИ һәм грипп белән 5000-га якын кеше авырый башлаган. Сезонлы ауруларның иң югары ноктасы октябрь, ахыры ноябрь башына туры килер дигән фараз бар. Профилактик чараларны әйдәгез кунакларыбыз белән бергәләп барлап алыйк шушы эфирыбызда. Исәнмесез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тимәләр турында да онытмыйбыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Менә ОРВИ, грипп дибез бит инде, ковид дибез, менә аларны айыру безгә нәрсә кирәк? ОРВИ белән авырыйбызмы без, грипп белән авырыйбызмы без? Аның менә айырмасы нәрсәдә? Һәм аны үзен ничек тыйып була? Илнур әфәнде, сездән башлыйк. Үзен ничек тыйып була? Әлбәттә, инде без гриппка карасак, грипп авыртуына һәм коронавирусқа карасак, анда күбрәк инде без әйтәбез, менә шул синдром интоксикация ныграк билгеле, температура күбрәк. Әйтик инде менә инде грипп үзенең дә анда коры йөткерү әйтик инде дә. Но иң беренче очракка ул интоксикация хәл бетү, хәл юк, баш авырта там һәм башкалар. Әгәр дә инде салкын тыю менә бу гади ОРВИ авыруларны калганда инде аларда күбрәк инде менә шушы йөткерү, тымау төшү, хәл бетү инде ул икенче планга кала. Бүген көндә менә без сез әйтеп киттегез, менә күбәйеп китте, әлбәттә ул менә мен балалар врачы булгач инде күбрәк балалар турында сөйләләм. Безнең сентябрь башыннан ук менә шушы гадәт уже тенденция күренеп барадыр иде, күбәйеп китте. Менә бу тапшыруга әзерләнгәндә дә кичә бюллетень гриппы дигән шуны безнең сайт баранда карадым, нәрсә нинди ничек безнең үсү бара. Менә бүгенге көндә чыннан да бу соңгы атнада да без карасак, инде алдагы ел булган ноябрь айларында шул урынга килеп җиткән уже, шундай бик зур. Бүгенге көндә әйтергә кирәк, күбрәк, конечно, шул безнең әйтәбез гади вируслар. Риновирус беренче урында тора безнең балалар арасында, бу аденовируслар, парагрипп күп бүгенге көндә. Ерак китмичә, тагын бер сорау. Ни өчен шулай менә узган ел белән чагыштырганда менә хәзер күбрәк авырыйлар? Ни өчен шулай? Юк, бу әлбәттә соң инде әйтәкти елдан ел ул ничектер үзгәреп торырга мөмкин бит инде. Менә күбәйеп китүне сентябрь аеннан ул аңлашыла, чөнки күп кенә кешеләр безнең мәктәпкә киттеләр, балалар бакчасына киттеләр. Икенче чират, инде без әйтеп китәргә кирәк, былтыр әле бу вакытта безнең ковид ограничениялары бар иде. Маска киядер идек без бу вакытта, менә бүгенге көндә бит инде масканы беркем дә кийми. Оныттык. Шуңа алданырак китте, әлбәттә соң инде монда шәй бар. Ковид турында сөйләшә башлаганбыз икән инде, бер бик күпләрне шик буларак, ниндидер, хәтта уйдырма буларак кына фаразын хәзер аңлатыйк әле. Бүгенге көндә ковид ничектер ул нормаль күренешкә әйләнде. Ул чыннан да кеше моңа ияләштеме, иммунитет тудымы, масса күләм, яисә ул һаман да шул куркыныч 19-20 еллардагы куркыныч ковид булып каламы? Дөресен генә әйткәндә, бүгенге көндә ковид битендә кискен респиратор кәсәлләре, ширләре төркеменә керә, сезонлы төркеменә керә дип әйтергә була. Шуңа күрә дөресен генә әйткәндә ОРЗ, острый респираторный вирусный инфекция, ковид яки гриппларның диләре айырмалар юк дисәң дә була. Чөнки ковид та бүгенге көндә җиңелрәк формада үтә. Ул җиңелләште, димәк, кеше хәзер җиңел кичерә башлады. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Бу коллектив иммунитет барлыкка килдеме? Шуның Әлбәттә, әлбәттә. Шуның нәтиҗәсе. Өзлегүләргә килгәндә, ковидтан соң өзлегүләр бик каты иде, хәзер Әлбәттә, өзлегүләр бар. Һәм нинди очракта барлыкка килә өзлегүләр? Әгәр дә син дөрес дәваланмыйсыңмы, я булмаса анда нәселдән килгән берәр авыру бар икән, ковид аңа этәргеч кенә буламы? Ничегрәк? Беләсезме? Бөтен менә шул кискен респираторный вирусный кәсәлләрнең өзлегүләре берсен генә әйткәндә, бүгенге көндә. Гриппка каршы да, ОРВИга каршы да, ковидка каршы да, дөресен генә әйткәндә Бер ләкин дәвалау ысуллары төрле. Айрыла. Айырмасы бар дәвалар ысуллары. Чөнки без стандарт буенча эшлибез. Илнур әфәнде, Минем анда әйтәм, балалар авыртканда бирәктә салкын тиеп, вируслар эләктергәндә, әлбәттә без һәр вакытта әйтеп киләбез, табибны үзенә чакырырга кирәк. Менә табиб килгәннән соң ул решение кабул итәргә тиеш. Менә бу баланы без пока наблюдательно итәбез, карап кына торабыз, су бирәбез, там температурадан каршы бирәбез, там борны җудыртабыз. Ләкин менә бу балада уже үзлеге бар.
осложнениесі бар, бұл баланы дауыларға керек. Чөнки менә бу иң основная мысль, менә шуны әйтәсем килгән иде дә, менә без әйтәбез, бу салкын тия торган җирләр, алар үзләреннән үзләре китеп баралар. Бүгенге көндә менә бит вируска каршы даруларның, аларның доказатель базасы бик түбән. Без беләбез нәрсә менә балалар врачлары инде. Менә грипптан каршы нәрсә, бу противирусный препарат ул эшли. Әйтик тиңне калган вирусларга без противирусны алсак, анда инде сораулар бар. Эшлиме ул, юкмы? Әлбәттә, берәүләр әйтә эшли, берәүләр әйтә эшләми, ләкин без монда кирәк безгә шу рандомизированные, двойные слепые, плацебо-контролируемые исследования. Но мондый тикшерүләр менә калган противирусный препаратларга алар җитешеп бетмиләр бүгенге көндә, әлбәттә. ОРВИ синде, гриппмы синде, анда белмим, тагын нәрсәләр бар әле безнең ковидмы синең, табиблар беренче чиратта күп иттереп су эшергә кушалар. Монсы инде менә иң беренче чиратта суга шул ук нидер компотлар, шәйләр керә. Безнең фито шәй белгече Оксана нәрсәгә киңәш итәрдегез менә беренче симптомнарны үзеңдә тоюга нинди шәйләр эшергә? Кайсысы тизрәк сине аякка бастырачак? Беренчесен әйтәсем киләдер, фитотерапия бу очракта ул булышучы, ул төп лечениягә керми, ул профилактика һәм булышучы урынын ала. Менә шул чарада без иң беренче позиция без инде мин яратам шуннан башлаган ашау тәртибеннән башлыйбыз. Беренчедән күп күләм аксым булырга тиеш, ки аксым организмга иммунитет вырабатывать итәргә булыша. Икенчедән без майларны ашыйбыз. Майлар алар сурфактант составына керәләр. Сурфактант ул безнең үпкәләрне яклый торган шундый жидкость организмда. Һәм инде бөтен клеткалар составына керәләр майлар. Ут куыгында әйбәт эшкәртәләр, баш миендә әйбәт эшкәртәләр. Шуңа күрә без рационга әйбәт иттереп майларны кушабыз. Һәм инде менә 3нче пункт ул безнең фитотерапия була. Бар үләннәр, алар бөтен кешегә яраклы үләннәр һәм төрле тискәре эффектларны бирми торган үләннәр. Төнәтмәдә булган вакытта алар килешәләр. Беренчедән ул юка яфрагы. Юка яфрагы үзенә кверцетин күп тупланган, шундый мәддә ул вирусларга каршы көрәшергә булыша. Икенчедән инде бездә үпкә үләне, ул медуница үләне була. Медуница үзенә сапониннар, таниннар. Юка яфрагы дигәнне без бит инде хәзер кышлыкка себеркеләр әзерләдек. Ул себеркедән алып юка яфракларыннан шәй кайнатсак буламы без? Ярый. Алар бик бөтен гаиләләрдә бар, шулан күрә аларны кулланып була. Һәм эшергә кирәк. Һәм эшергә кирәк. Ләкин бер генә үлән булырга тиеш түгел, төнәтмә булырга тиеш 5-6 үләннән. Шул вакытта алар тискәре эффектларны бирмиләр һәм бөтен кешеләргә кулланырга була. Юка тагын нәрсә? Юка беренчедән булды, икенчедән безнең медуница булды, ул үпкә үләне, үзенә таниннар, сапониннар туклаган һәм инде алар үпкәләрдә булган какырыкларны сыйклаталар. Өченчедән, мәсәлән, ул безнең була, бөтен кешедә бар кура җиләге яфраклары һәм инде тамырлары да. Біз бит хәзер барыбызды бакчалардан алабыз. Менә шул тамырлар да бик яхшы файда китерә. Алар лимфатик системаны чистарталар, а безнең үпкәләр һәм лимфатик система алар бергә кушылганнар. Угиана яфрагы? Угиана яфрагы без куша алабыз, ләкин аның күләме әзрәк булырга тиеш. Следующий үләннәр ул безнең С витаминына бай гөлҗимеш, боярышник, ул безнең йөрәккә яхшы тәэсир итә. Һәм инде тал кайрысы. Тал кайрысын без бик яратабыз фитотерапиядә кулланырга, чөнки ул канны сыйклата, ләкин тискәре эффектларны бирми. Халык медицинасы турында сөйләшә башлагачтын, безнең медицина фәннәре докторы басып куйды үзенең зәңгәр тиңләсенә, нидер әйтәсе килә. Гөлнур әфәнде бик диккать белән тыңлап торды. Алтын сүзләре булды. Нәрсә, менә халык медицинасы ул ширләрне давалаганда бергә булырга тиеш, ләкин аерым булмаска тиеш. Менә шу сүзләргә мин кушылам, чөнки күп кенә кешеләр әйтик ди, баланың температурасы күтәрелгәндә дә, инде 38-дә 5-тән дә югарырак икән, аңа дару бирмиләр температураны. Нинди төнәтмәләр бирәләр, дарулар, нәрсәле, үләннәр бирәләр. Ләкин шу вакытта без белергә тиешбез. Китте икән югарыга, балага температурадан каршы дару бирегез дә, үлән шәйләре бирегез.
Әлбәттә күбрәк киткәннән әлбәттә бирә кирәк. Медицина белән халык медицинасы җитәкләшеп баргандагына яхшы уңышка илтергә мөмкин шушы көрәш дип әйтик инде, әйме? Менә безнең медицина хезмәткәре Искәндәргә мөрәҗәгать итик, әлеме? Көн дәвамында шушы авырганнарны күрүче буларак ситуация хәзер ничек? Хәзерге ситуация инде бик вазгыять бүтән еллар белән чагыштырганда инде үзгәрде. Сүздек, но шуңа да карамастан ковид авыртуы һаман бирле әле безнең стационарларда эшләүче кеше буларак әйтә алам инде һаман бирле бар. 9нчы каршы инде аның последствиялары да булырга мөмкин. Мен үзем кан тамырлары бүлегендә эшләү сәбәпле инде бөтенегез беләсездер, ковидның инде последствияларының берсе кан кую сәбәпле тромбоз. Кызганычка каршы бик тә Үзлегүләр күбәйәме? Үзлегүләр сүздә юк. Бик күп кемнең шикәр авыртулары бар. Именно аларның инде кан тамырлары тыгылу сәбәпле бик күп кешеләрнең инде аякларын һәм дә инде калган бармакларын ампутировать итәргә туры килгән чакларда бик күп тигелар белән чагыштырганда әйтергә генә җайлы бит инде. Ковид авыру сүздә юк. Иң беренче чиратта кешенең башка кислород барып җитмәү сәбәпле интоксикация барлыкка килә. Канда бик кеше инде шул вакытта бик күп шундый очраклар да булды инде. Безнең больницаларга кызганычка каршы шундый авыруларны калдыралар да китәләр. Менә үләргә дип әйтсәк тә була, вот шундый ситуацияләрдә гына китәләр дә калдыралар. Минем үземдә тыным кысыла башлады. Кешеләрне куркытмыйк, аз гына рекламага тукталабыз, аннан дәвам итәрбез. Рекламабызга кадәр безнең монда менә медицина хезмәткәре Искәндәрдән шактый шок хәленә китерә торган мәгълүматлар яңгырады, ләкин аңарчы Гүзәл ханым әйтеп узган иде. Ковид бүгенге көндә инде 19-20 елларга караганда җиңелрәк кичерелә, ләкин менә больницада эшләгән Искәндәр ситуацияны икенче яктан ачты. Илнур әфәнде, сез ни диярсез Искәндәрнең әйткән сүзләренә карата? Монда алар да дөрестер, булар да дөрестер, ләкин без шуны шикәр ширенә кайтып калсак инде. Әйтеп китәргә кирәк, шикәр шире вакытында анда иммунодепрессия барлыкка килә, чөнки менә организмда просто метаболический процесслар дөрес бармыйлар. Анда күбрәк менә шикәр күбрәк булгач, әлбәттә анда менә шу сыркалар күбәйеп китә, и бу очракта иммунитет төшеп китә. Шуңа әлбәттә шикәр шире булган кеше ул респиратор вирус инфекцияларны авыррак кичерергә мөмкин. Әлбәттә, аның менә үзлегүләре дә буларга мөмкин күбрәк, әлбәттә. Моныша күзәтүләр бүген көндә бар, әлбәттә. Агымын менә вируслар алар иммунитетка ничек тә әсер итә. Минем укыганым бар, имеш кайбер балаларда ул вируслар аллергия уятырга мөмкин дип, менә бу ни дәрәҗәдә дөрес сүзләр? Бу чынлыкта дөрес сүзләр, чөнки без шундый документка карасак, бронхиальная астма стратегия и тактику ведения, что дип атала инде. Менә 2018 елда монда барлыкка килә шундый мәгълүмат, вирусларны астмага китерә торган фактор дип карыйлар. Әйтик те, менә бала авырта, бу беренче чиракта 1 яшькә кадәр балалар өчен дә әйтәбез инде. Менә халык та әйтә бит, 40 көнгә кадәр баланы кешегә күрсәтмә. Бала авыртмаска тиеш. Менә бу ата-аналарга әлбәттә шундый лозунг, клич булып торсын инде. Менә мин 1 елга кадәр баланы күрсәтмәдем, миннән бөтен кеше көлде. Әмма әйтәм, юк, мин 1 елга кадәр бер кая чыкмыйм өйдән. Димәк, мин дөрес эшләгән. Монда инде дин ягыннан да күз тию дигән күренеш бар. Әле анысына дин килештерә әйтелгән. Менә бүгенге көндә безнең әйтәбез, менә шу РС һәм риновируслар булса инде әйтик те, алар күп кенә очракта баланың алар китерәләр әйтик те үз вакытында бронхитка, ләкин дә нәрсә обструкция синдромына китерәләр. 1-2 елдан үткәннән соң менә шушы балаларда, менә шушы ширне кичергән балаларда инде бронхиаль астмасы барлыкка килә. Алар иммунитетны үзгәртәләр. Да, шуңа бүгенге көндә без нигә әйтәбез, менә аллергия шире авырта, күбәя дип әйтәбез. Бүгенге көндә бронхиальный астма белән 10% балалар авырта. Һәр 4нче бала безнең әйтик те ул аллергия белән авырта. Ни өчен? Менә әлбәттә бу бер фактор гына. Вируслар әлбәттә бер генә фактор, безнең икенче факторлар да күп бит. Экологиядә, ашауда һәм башка һәм балаларның постоянно менә без әйтәбез, телефонда утыру да ул бит әлбәттә тоже китерә мөмкин безнең бронхиальный астма, чөнки бала шул һәр вакытта йөгерергә тиеш, чабырга тиеш, уйнарга тиеш дә, әгәр ул көне буе утыра икән, әлбәттә аның үпкәсе нәрсә? Эшләми җүнләп тә, әлбәттә бу фактор булып карарга мөмкин. Менә моннан берничә ел элек мәҗбүри рәвештә диярлек халыкны өндәделәр вакцинациягә, шул
ковидтан деп әйтегенде хәзерге вакытта бер кешенең үз иркендә калды. Ләкин әйдәгез вакцинация турында да аңлатма бирик әле. Кайчан эшләргә кирәганы, аның үз вакыты бармы, һәм бәлки эшләргә ярамаган очраклар да бардыр. Соңга калмадыкмы әле эшләргә? Әлбәттә, вакцинацияларыбызны гриппка каршы хәзер ясыйбыз. Һәрбер хастаханәдә, поликлиникаларда асоци кабинетлар бар, прививочный кабинет дигән кабинет бар. Һәм шунда мөрәҗәгать итүчеләрне врач каршы ала. Врач пациентларны карап, сәламәтлек дәрәҗәләреннән теге нәтиҗәләрен чыгарып, рөхсәт бирә вакцинациягә. Әлбәттә, вакцинация карашлы сау-сәламәт кешеләргә. Вакцинациягә килгәннәрдә температурасы нормаль дәрәҗәдә булырга тиеш, давлениелар һәм кискен авырулар булырга тиеш түгел, һәм сиренкәле кәсәлләрнең ширләрнең обострениесе булырга тиеш түгел, әлбәттә. Ковид вакцинациясы. Бүтән кешене тикшерәләр. Ковид вакцинациясы әлегә кемгә ясалмый, ләкин без көтәбез аны, көтәбез. Гриппка каршы вакцинацияны ноябрьнең 30-ларына хәтле әле ясашыбыз мөмкин һәм бүтән кешене дә чакырабыз. Менә минем шуны әйтәсем килә, шуннан да бүтән кешене җинтекләп тикшерәләр. Мин дә вакытында ковидка каршы прививка ясатырга барганда мине кайтарып җибәрделәр, игә синең тамагың кызыл, әз генә син дәвалан да кире килерсең дип әйттеләр. Менә шулай җинтекләп тикшерәләр, бүтән кешегә ясыйлар, бүтән кешегә ясыйлар дип әйтү дөрес түгел. Ә менә кемгә ярамый ясатырга прививканы, мәсәлән, шул грипптан, ковидтан, мин беләм, мәсәлән, ревматик ширләре булган кешеләргә ясатырга ярамый тагын. Кабатланам инде, беренче чираттан кискен острый заболеваниялар булган кешеләрдә аларга ясарга ярамый. Яки сиренкәле авыруларны, хронические заболевания, обострение вакытында әлбәттә ул прививкаларны ясамый. Килгән пациентның хәле яхшы булырга тиеш. Һәм бүтән объектив диләре күрсәткечләре 100% яхшы булырга тиеш. Шуннан соң гына доктор карап рөхсәт биреп прививкага үтергән. Инде хәзер прививкадан кабат ОРВИ грипп ковидларга әйләнеп кайтсак, яшерен батырын түгел, үзебез дә, безнең хезмәттәшләребез дә кайбер вакытта теге авырткан килеш эшкә киләбез, име? Мәҗбүр килергә дигән дөресме? Юк, мәҗбүр түгел, бер кемдә мәҗбүр иттереп безне эшкә китертми, безнең ул менә үзебезнең җаваплылыкта гафу итегез, борыннан манка акканда да менә эшкә йөрүчеләргә нәрсә дип әйтер идегез. Бу бер яктан башка кешеләр алдында уңайсыз, име? Дөрес түгел. Ә икенче яктан борыннан манка аккан сайын йөрми башласаң эшкә, ярты ел эшләмәскә генә кирәк. Менә карагыз, ике фикер, Илнур әфәнде. Сорау авыр. Балалар булса, мен әйтер мине юк иде утырга. Әлбәттә, зур кешеләргә инде ничек менә эшкә бармаска монда әйтү авыр, әлбәттә соң. Ну, уйны көлке менә без әлбәттә авыртасың икән өйдә утыр, әлбәттә соң да. Һәм авыртасың икән маска ки, да, унутмаска кирәк бит. Хәзер инде бер ел элек маска кигән кешегә без итмидик, удивляться итмидик, ә хәзер маска кигән кешегә удивление барлыкка килә кешедә, әйбәт. Сал куркытма безне дип әйтәбез. Чөнки ул вакытта ук маска кигән саклык чарасы түгел, сине мәҗбүр итеп кидерткән бер атрибут итеп күрә иде. Халыкның монсы инде фикерләвенә бәйле. Менә Искәндәр сиңа сорау мөмкин булса, шул ук табибка, больницага барганда, анда бит инде авыручыларның җыелган урыны. Ничек итеп барырга кирәк, баргачтын? Мин дә киңәш бирәм инде, син авыртмасаң инде, сау сәламәт булсаң, больницаларга вообще бармаска. Чөнки анда внутрибольничный дигән инфекция бик каты, бик күп әйтергә мөмкин инде, или барсаң да инде саклау чаралары, маскаларны киеп, ну кызганычка каршы аларны кигән чиракта да син үзеңнең организмың саклап кала алмыйсың. Бик күп шундый чиракларда безнең, мәсәлән, бүлекләрдә дә булгалады инде, сау сәламәт кеше керә, ничәдер көн ята да инде, кызганычка каршы внутрибольничный инфекцияны йыктыра, шул ук инде ковид авыруы да шулай, аннары инде без шул ук кешеләрне димез соң инде, күп чиракта булай кеше авырткан кеше түгел, кем яңа килгән кеше, менә шул авыртуларны үзе белән өйләренә алып кайтып,
семьялар белән авырткан очракларда әлбәттә. Ләкин монда әйтелеп бармыйча да булмый. Шул ук менә безнең Гүзәл ханым әйтеп тора, вакцинациягә килегез ди, фикерләшергә килегез ди, сау сәламәт килегез ди. Сүздә югансың, ну, если син инде үзең уйлыйсың икән, менә мин авыртам, сәр авырта, кызганычка каршы өчен барлыкка әйтергә кирәк. Ну, кызганычка каршы бөтен кешегә бу очракларда инде әдрәк барыбер дә түгел инде. Кеше любой состояниедә булса да больницага килә, авырта дип тә әйтеп тә тормый, кызганычка. Ул ойры белән генә килми бит. Юк, ойры гына без белмибез нәрсә белән килгән. Кызганычка каршы бер кеше дә әйтмәячәк. Әйе, например, Айваз мин менә бу җирмә авырта, менә бу җирмә авырта, мин анда кертмәячәкләр. Бөтен кеше ялганламый да димәс, соң сакланмый да. Шул сакланма чараларын булмау сәбәпле инде кызганычка каршы сау сәламәт килгән кеше дә авырта. Инде ул авырта үзе генә түгел, шул ук инде медицина өлкәсендә эшләгән кешеләргә, табибларны да шул ук риск астына куя да 100%. Яннары без итәбез инде шаккатабыз. Менә бөтен без отделение бүлекләре белән авыртабыз. Кызганычка каршы шул ук бер кеше килде дә инде. Ярый әле ул ОРВИ грипп кына булса. Ну, аннан башка да бит әле бик күп кешеләр ял итәләр, төрле илләрдән кайталар. Бик күп төрле зарарлы микроблар әйберләр алып кайталар. Магнитлар гына түгел. Магнит кына түгел, әйе. Мәсәлән, сизүзендә бит Турциядә булган кеше буларак. Барып тора, белә. Әйе, белә, шул сәбәпле инде микроблар әйе сакланырга кирәк. Грузияның Ирак. Әйе, мин ераграк китим әле. Безнең эчендә уйладылар бүген көндә, чөнки инде менә бу берничә көнлек кенә безнең приказ чыкты. Больницаларда, поликлиникаларда маска киергә. Әгәр дә килә икән кеше, аның маскасы юк икән, аңа маска тәкъдим итәләр. Кигез маска диләр. Чөнки бүген көндә гриппның менә бу ОРВИның авыртуы буларак, күбәйеп китү буларак, әлбәттә инде бу безнең менә бу лечебно-профилактик учреждениеларда бу маска кию хәзер обязательно. Бу инде хәзер нормага әйләнергә тиеш, ниндидер хәтта бәхәсләшми торган. Үй дидек, йорт дидек. Димәк, бер кеше бер гаилә әгъзасы авырып китсә, калганнарына йокмыйча калмый дигән сүз бит инде. Берничә калганнары аерым бүлмәгә кирип, яки өйгә кайтмыйча торып, авырмыйча калмыйлар. Нишләргә бу очракта? Яки буны кабул итәргә кирәкме? Бөтенебез бергә авырыйбыз дип. Ирне кайнанага җибәргә мөмкин, мәсәлән, бер атнага. Хатынны. Чәшәгә дип әйтте ди. Инде өебездә авыру булса, әлбәттә, аны мөмкин буенча аерым ханәгә яткызырга кирәк, әлбәттә. Бүлмәгә. Аның артыннан караучыларга маска киеп карарга кирәк обязательно. Иләрне яхшы гына тазаларга, су белән влажный уборка диләр, һәммә җирләрдә юып, һәм һаваларны җилләтергә кирәк. 3-4 мәртәбә 15-20 минутка форточкаларны ачып, проветривание, җилләтүләрне кулланырга кирәк, әлбәттә. Авыру янында йөргән, аны караган кешеләр, авырудан чыккач, әлбәттә, кулларын юырга тиеш, борынларын, авызларын яхшы гына чайкатырга тиеш, яңадан чиста маска киергә. Шул маска дигәндә дә масканы һәр 3-4 сәгать алмаштырып торырга тиеш. Әлбәттә, шул чараларны куллансак, профилактика яхшы була. Кайнанага җибәрү усулы җиңелрәк. Юк, монда сез дөрес әйтәсез. Чөнки әгәр дә гаиләдә бар икән, әйтик, авырту кешеләр, әби бабайлар бар икән, чөнки алар авыр кичерә мөмкинләрдә, яшь балалар белән мин дә әйтәм, әгәр дә шундый бар икән, бер яшькә баланы бу фатирдан чыгарыгыз. Чөнки баланы саклап калырга кирәк, чөнки бер яшькә кадәр балалар бу респиратор вируслар белән әлбәттә алар авыррак авыртырга мөмкинләр. Ә менә авыртмас өчен нинди шәйләр эчәргә кирәк? Тиз генә 1 минут вакытыбыз калып бара. Төнәтмә ясыйбыз. Беренчедән инде С витаминга гөлҗимеш, юкә яфрагы, мендуница үләне, исоп үләне һәм тал кайрысы. Аны иртән эчәргә кирәкме, кич эчәргә кирәк? Бу очракта андый нәрсә юк. Бу очракта, мәсәлән, мин баланы термос белән мәктәпкә җибәрәм шул шәй белән. Ул көне буена шул термосны эчеп бетерә. Менә сез шушы халык медицинасы турында сөйләшкәч, Илнар әфәнде һаман ризалаша, зәһәр баса әлбәттә. Термос белән шәй, йөртик үзебез белән җәмәгать сау сәламәт булыйк. ОРВИ бар, суык туyu бар, ковид бар диделәр име. Моны бар икәнлеген белеп, салкын карамаска кирәк ситуацияга. Чөнки күп кенә безнең җәмгыятьнең проблемасы үзе узып китәр әле. Менә табибка бармыйм әле. Әйе, профилактика ясамыйм әле. Мәсәлән, миңа тимичә калмаса әле дип яшәү. Шуңа күрә белеп һәм саклану чараларын күреп яшый.
Сау болыңыз. Таяныр нұқта һәр вақыт бар. Агой радио.